Кәрим Тинчурин театрында 40 елдан артык хезмәт куючы артистка. Тынгысыз, гади холыклы, бик кешелекле, гаҗәеп тыйнак шәхес ул. Бүгенге тапшыруыбызның каһарманы Татарстан Республикасының атказанган артисты Әлфия Якуб кызы Хәсәнова. Ул сәхнәдә дистәләгән образлар тудырган, тамашачы мәхәббәтен яулаган гүзәл ханым. Аның тормыш юлы һәм театр турындагы уйлануларын сезгә дә тәкъдим итәбез. Шәхесләр сәхифәсендә Әлфия Хәсәнова. Сәхнә бит инде ул мөгъҗиза урыны. Анда менә нинди дә булса берәр нинди кәефең булмыйча киләсең икән, анда үзеннән үзе юлга чыга. Авыртасың икән, авыруларың онтыла инде. Борчуларың була икән, борчуларың бетә. Буразналар, җигәләрдә көмеш. Күктән кояш миңа күз ата. 18 яшь сиңа, хай 18 диеп, юатмакчы булып елата. Ә битләргә яңа сыр ята. Әлфия Хәсәнованың үз шигъри юллары бу. Театр фойесындагы сүрәтемне яратмадым, өлкән күренәмдей. Әйе, хатын-кыз шәхес белән ничек инде матурлык темасына да сөйләшмисең ди. Хатын-кызның матур иттереп картаю да кирәк, ничек уйлыйсыз? Менә ул бүгенге косметик процедуралар, алар ничектер бит табигый түгел. Кешәсезме? Табигый түгел, булар косметик процедуралар дип инде мин бик каты яратам мунча. Мин мунчага йөрим. Мин теләшәгә кайтсам абыйларга име. Мин 3 көн торсам 3 көн мунча ягулы, 5 көн торсам 5 көн мунча ягулы. Әлфия Хәсәнова 1952 елның 6 июнендә Саба районы Шәпки Саба авылында туа. 1977 елда Казан мәдәният һәм сәнгать институтын тәмамлый. Нәкъ 40 ел элек Кәрим Тинчурин театрында эшли башлый. Әйе, мин шушының бүтән кимчелекләре, бүтән авырлыклары белән, шушы язмышымда, тормышымда булган авырлыкларның бер генәсендә киметмичә, шушы юлны сайларым. Ул авырлыклар миңа кирәк булган. Чөнки ул авырлыклар мине сынаган. Авылдан килгән генә, гади генә бер бала өчен миңа ныгытыр өчен язмышым үзе биргән авырлыклар булган инде ләйсән. Аллага шөкер, мин аларның бөтенесендә кичеп чыктым. Атналар, ойлар буе гастрольләрдән кайтып кермәдек, ләкин күңелле эшләдек ди. Әйе, шын шәхесләргә генә хас сыйфаттыр бу. Авырлыкларны ничек бар шулай кабул итү, шуннан хәтта тәм табу, шушы авырлыклар ярдәмендә үсү. Карт куйнында калаш бар, калашыннан бал татыр. Яшь куйнында камчы бар, камчысыннан кан тамыр. Артист һөнәренә кереп китүе балачактан бик яратып шигырьләр сөйләүдән һәм китап укудан башланып киткәндер ди. Безнең өйдә гел китап укыладыр. Без әкиятләрне менә бу татар теле, татар халык әкиятләрен өйдә кич белән кышкырып укый торганы ризалык бирделәр дип әйтеп әйтә алмыйм. Бик яратмадылар. Минем әни мәрхүмкәем инде хәзер әйтә иде. Аннан да пүчтәк эш юк. Яңа рольләренең берсе Гләндәм туташ хатирәсе спектаклендә өлкән яшьтәге Гләндәм роле. Үземне уйныйм сыман ди актриса. Менә шушының хәтле хайран гына көндәлекләрем бар. Мин аны инде 7нче класста борыныма искергәч яза башлаганмын. Бу Гләндәм бит безнең яшьлек. Бу минем яшьлегем. Бүтән язучыларның да үз көйләре, үз моңнары бар. Әмирхан Енекинең дә аны минем әйтәсем килә. Әмирхан Енеки ул нечкә күңелле хатын-кызлар язучысы дип әйтәсем килә. Чөнки аның хисләре, аның җөмләләрендә менә ничектер хатын-кызның күңелендә генә була торган хисләрне ачып салу мөмкинлеге бирелгән аңар. Бу сүзләр Әмирхан Енекинең рухына мәдхия булып яңгырасын иде. Яратам бүгенгесе белән яшәргә. Бүген шатлык белән шатланырга. Кичәге көн белән ул узып киткән, ул тарих. Чөнки бер сикергән суга икенче мәртәбә нигә сикереп торырга? Аны бит син беләсең инде.
Иртәгә нигә? Иртәгәсе көнгә әле куян беләсең. Мине тискәре рольләрем актриса буларак ачты ди. Бер тамчы ярату спектакленнән Сәмәрия һәм Бернардо Альба йорты спектакленнән Мари Хасифа рольләре шундыйлардан. Ул зур роль түгел. Ну, шулай булуга карамастан, аның менә әйтә торган сүзе бар. Ул кичкенә, әмма дә ләкин аның 3-4 кенә җөмләсе дә шушындай тетрәндергеч. Менә мин аны шул хәтле яратып уйнадым. Минем рольләрем барысы да якын. Мин аларның бөтенесендә тырышып, шушы балконымда чыга минем бөтен рольләрем. Мин аларның бөтенесендә яратам, бөтенесендә. Әлфия Хәсәнова нәфис фильмнарда да үзен сынап караган артист. Режиссер Нурания Җамалинең «Үксезләр» фильмында катнашты. Күп районнарда инде алар булдылар. Мин Орчада булып кайттым һәм тамашачы искиткеч шул хәтле матур кабул итте. Бик куандым. Ой, әйе, чыннан да безгә татар спектакльләре, шушындай затлы спектакльләр кирәк сыман, татар кинолары да бик кирәк икән дип кайттым. Милләтне үстерүдә һәр яклап тырышырга кирәк. Әлфия Хәсәнованың бөтен дөнья татарларына да әйтер сүзе бар. Тапшыруын үзем өйдә булган вакытта калдырмаска тырышам. Һәм шул хәтле гаҗәпләнеп түгел, шаккатып карыйм. Алар бездән үрнәк аласы урынга без бит сездән үрнәк алабыз дип әйтәсем килгән чакларым була. Илләр буйлап чәчелгән без икән. Барбер безгә һәр вакыт бер-беребезнең хәл әхвалны белешеп һәм берләшеп яшәргә тырышырга кирәк. Без менә бер йодрык. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Казан. Башкортстан